Хәзер сүзне тарих фәннәре кандидаты, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Биктимер ва Тәминә Әхмәт кызына бирәбез. Менә быел бик зур эш эшләнде. Тәминә апа ултырда үзе сөйләр. Фатиха Аитова музее 12-нче кызлар гимназиясында ачылды. Образы формалашкан хатын калфакларның тарихын укыдым да, менә шундый матур түгәрәк калфакларны балык булмаган кызлар кигәннәр икән. Балык булган, яшем балык булгач, мондыйны кимәсәм дә жарар дип уйладым инде. Бәлкем акылым белән кирип бара торгандыр, икенче сорашканда шундый калфак киеп килермен Алла бирсә. Рәхмәт, Тәминә апа. Без Фатиха апа Габделвали кызы Аитовага 1916 елны Аллага шөкер, мәгариф тарихында гына түгел, татар халкының бөтен тарихында бердән-бер хатын кыз мәгърифәтчегә музей ача алдык. Ни өчен? Нәкъ менә Фатиха апага ачылды бу музей. Фатиха апа Троицкий шәһәрендә атаклы миллионер, хәзергеләр миллиардерлар дип әйтә торгандыр инде, сәүдәгәрләр семьясында туган кыз бала. Әтиләре, әниләре, бөтен туганнары татарның бөтен дөньясына атаклы, аларның Варшава, Мәскәү, Түркстан, Кытай җирләрендә сәүдә йортлары булган һәм шушы сәүдә йортларынан килгән доходларга алар татар мәгарифенә искиткеч зур хезмәт куйган кешеләр. Троицкийның атаклы Мөхәммәдия мәдрәсәсе тарихыбызда Казандагы Мөхәммәдия, Оренбургтагы Хөсәйния мәдрәсәләре белән бер рәттән анда укып чыккан кешеләрнең югары белемле дип исәпләнгәннәр Совет властының беренче елларында. Фатиха апа үзе француз гувернанткалары тәрбиясендә үскән кыз. Дөрес, Совет власты вакытында ул язган, мин вакытында тиешле белем ала алмадым дип. Нинди белем ала алмады икән дип кай вакытта уйлап куям Фатиха апага. Һәм Фатиха апа 18 яшы тулгач Казан бае, Казанның университет каршында оештырылган татар этнография археология җәмгыятенең гыйльми әгъзасы булып торган һәм Казан шәһәр думасының гласная депутаты булып торган Сөләйман Аитовка кияүгә чыга. Сөләйман Аитов та үзенең эшләре белән, татар халкына күрсәткән хезмәтләре белән Аллага шөкер билгеле шәхес. Һәм шуннан соң Казан губернасында 3 елга кабатланып торган ачлык вакытында 1887 елда Фатиха апа карый балаларга Казан губернасы ул вакытта миллионнар кешеләр яшәмәгәндер. Хәзерге шикелле Казан губернасында 154 мең кеше балык промысларында, Бакуның нефт промысларында, Сибир һәм Донбасс шахталарына эшкә киткәннәр. 8-9 яшьлек кызлар асраулар булып кирергә мәҗбүр булганнар, тамак туйдыру өчен. Әминә алар барысы да әтиле балалар булганнар. Әминә тол хатын балалары, ялгыз кешеләр, нишләргә тиеш? Фатиха апаның шушыңа җөрәге әрнеп, ул шушы ятим балаларның, шушы хәерче балаларына мәктәп оештырып, аларга һөнәр бирергә уйлый. Һәм бу мәктәп ачыла 1897 елда. Шушы мәктәптә балалар чигү чигәргә, тегү тегәргә, читек кәвешләр тегәргә өйрәнә башлыйлар. Ул аларга материалны үз акчасына алып бирә. Сатыгыз ди, һөнәрле булыгыз ди. Монда 230 бала укый башлый бу мәктәптә. Һәм шушы 230 бала яңадан һич югында бер 200 балага әле бу һөнәрне өйрәткәндер. Фатиха апа шуннан соң 1909 елны бу мәктәпне 4 сыйныфлыга әйләндерә. Монда инде аш су ustaлары һәм башка һөнәр ияләре хәзерләнә башлый. 1914 елны бу мәктәп 9 сыйныфлыга әйләнә. Фатиха апа Сөләйман абый белән уйлашалар. Ни өчен безнең татар халкына үзенең гимназиясе юк? Татар егетләренә дә гимназия юк, татар кызларын әйткәндә юк. Алар шушы гимназияны оештыру теләге белән 3 ел буенча Берлин, Прага, Вен шәһәрләренә барып, шушындагы гимназиядәге кызлар гимназияләренә киреп җирләр, андагы уку тәртипләрен өйрәнәләр. Һәм кайткан сайын уку әсбаплары алып кайталар үзләре белән бик күп итеп. Фатиха апа шушы гимназияны оештыру артыннан җыри башлый. Әмма Казан шәһәрендәге чиновниклар аның эшенә аяк чалып торалар. Шул вакытта инде ул үзенең улы Исмәгыйльне ияртеп Петербургка бара һәм Петербургта
депутат, Казаннан келген депутат Готнов ярдәме белән шәхси гимназия ачырга рөхсәт дигән кагазны алып кайта. 1916 елның 29 октябрендә бу гимназия ачыла. Укытучылары гына кемнәр генә дип әйтик әле. Укытучы Казанның булачак, тарихтан булачак Газиз Гобәйдуллин. Сез беләсез, Газиз Гобәйдуллин 1925 елны безнең бөек шәхесебез дип исәпләнгән Галимҗан Ибраһимовның талавына чыдый алмыйча китәргә мәҗбүр була Татарстаннан, Бакуда эшли башлый китеп. Аннан соң дин дәресләрен Нәкия Гайнуллин алып бара. Татар теле дәресләрен атаклы мөгаллимәбез Мәхруим Зафария алып бара шушы дәресләрне. Һәм география дәресләрен Казанның аңладым 5 минутым үткән икән. Һәм шушы гимназия 1918 елга кадәр эшли. 1918 елны Совет власты Фатиха ападан бу гимназияны тартып ала. Аның хезмәте беркемгә дә кирәк булмый. Йортларын тартып алалар. 1922 елда Сөләйман Абзыебыз үлеп китә. Фатиха апа шулай итеп бер тиен ярдәмчесез, бер тиен пенсиясыз Совет властына өмет ала алмыйча 1942 елда балаларына күчеп, 2 баласы Сталин тарафыннан, Сталин репрессияләр вакытында репрессияләнә. Һәм бер сорау үземә куям, ни өчен кешеләргә яхшы кешеләргә дөньяда урын тар икән дип. Икенче бер Суфия апа Жан Туринаны гына искә алып киттем, чөнки Фатиха апа шикелле кызларыбыз, халкыбызга хезмәт иткән шәхесләрбез бик күп, Аллага шөкер. Рус патшасы Петр I хезмәт итеп, үзенең исеменнән баш тарткан Александр Тевкилев дәресендә, нәселендә үсеп чыккан Суфия апа Жан Турина бар. Моны башкорт хатыннары белә торганнардыр. Шул Суфия апа авылына барып, үзләренең именияләре урнашкан Килем авылына барып, кызлар мәктәбе ача. Ир балалар мәктәбе ача. Кыз балалар өчен Петербургка барып, 24 туку станогы сатып ала. 3 ай буенча өйрәнә һәм авылларына алып кайтып, менә шушы кыз балаларга һөнәрле булырга өйрәтә, тамагыз туяр дип. Шул Суфия апа 36 яшендә генә үлеп китә. Үлгән вакытында Рус кадет гимназиясендә укыган улы моны Уфа вокзалына озатырга төшкәч, үләсен белә ул Истанбулга китеп үлә. Авыр туфраклары җиңел булсын. Улым ди, бу безнең соңгы күрешүебез. Балам ди, бүтән мин сине күрә алмам инде ди. Син шуны онта күрмә, балам, актык сүзем. Син татар угылы. Татарлыгыңны онытма, татарыңа хезмәт итти. Кайсылар без әйтә белдик менә мондый сүзне. Әйтик әле без үзебезнең балаларыбызга, оныкларыбызга бу сүзне. Онытмасыннар алар татарлыкларын, һәм татарга хезмәт итсеннәр. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.